Узган атнада зәйге Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Наталья Бутаева эшлекле сәфәр кылды. Наталья Бутаева игелекле эшләр башында торучы Зәй икмәге ширкәте директоры Анатолий Шалафаевка рәхмәт сүзләре җиткереп, Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы рәхмәт хатын тапшырды. Анатолий Шалафаевның хәйрия эшчәнлеге игътибарга лаек, ул пандемия чорында социаль хезмәтләр алучы өлкәннәргә булышлык итү башлангышы белән чыгып, аларга азык-төлек төргәге өләшүне оештырды. Ул шатлык социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә исәпләнүче, ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга һәм инвалид балага берничә тапкыр игънәчелек ярдәме күрсәтте. Я очень рад, что имею возможность оказывать помощь. Мин мохтаҗ булучыларга булышлык итүемә шат. Илмира Габдулхаковна үз урынында ныклы команда туплады. Алга таба да булышлык итәргә тырышачакмын, ди Анатолий Шалафаев. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.